Килеһе котлау сәлемдәрен тыңларга 1986 елда Стәрлетамак дәүләт педагогия институтының рус-башкорт бүлегенең А төркемен тамамлаучыларны телевизор эргәһенә сакырабыз. 2019 ел күптәребез өчен юбилей елы. Бер төркемдә укыган егет кызларыбыз хәзер инде олатай өләсәйдәр булып 55-60 яшьтәрен билдәләйдәр. Ушу уңайдан төркемдәшләребезне туган көндәре менән тәбрик итәргә теләйбез дип яза Благовар районында дөнья көтүче Мәрзия һәм Салават Батыраевтар. Ушу көндәрдә Баймак районы кызы Зөлфирәнең, Бөрьян кызы Сәлимәнең, Зиләнең, Миякә кызы Зәйтүнәнең туган көндәре. Уларга корыстай ныклы һаулык, бәхет, гаилә именлеге теләйбез. Быелгы ел гомумән күп түңәрәк яшьте күптәребезгә бүләк итә. Хатирәләргә бирелеп, студент сактарды итләп ултырһаң, бергә узгарылган кызык мәлдәр бигрәк күп булган икән дә ул. Безнең төркем иң татуы, иң әүземе булып һанала торгайны. Әлбиттә, буның өчен старостыбыз Салават Батыр улы Батыраев, кураторыбыз Зәйтүнә Мохтар кызы күп көч салды. Әле лә шулайбыз. Без Стәрлетамак педагогия институтында 1980 елдан 1986 елларга тиклем укынып. Арабызда күп эшләп, армия сафтарынан һоң килгән егет һәм кызлар ине. Уку елдары шаулап, гөрләп үтеп киткәнен һизмәй дә калдык. Студент сакта өйләнеп кияүгә сыгучыларның туйдарын да бергәләшеп үткәрдек. Диплом алгач, төрле якка юллама буенча таралышып беттек. Хәзерге көндә күбебез хаклы ялда, олатай, өләсәйдәр. Тормыш елдәре төрле якка таратып бетһәлә, осрашып, күрешеп, хәл-әхвәл белешеп, кәрәк ердә ярдәм итешеп яшәйбез. Яй һайын Башкортстаныбызның төрле төбәкләренә барып ял итергә өлгәшәбез. Быел иһә Баймак районы Талкат күленә йыелырбыз дип торабыз. Именлектә, исәнлектә сакта аралашып калайык дибез. Быел юбилейларын билдәләүче барлык төркемдәшләребезне туган көндәре менән ихлас котлайбыз диләр Салават һәм Мәрзия Батыраевтар. Яшьлек дусларыбыз агым һаудар кебек гомер үтә, үтһен әйдә ул гел шатлыкта. Яшәү яме, дөнья именлеге юлдаш булһын һезгә һәр сакта. Туган көн үтәлә китә, алда тора иң шәбе. Кайгы хәсрәт урап үтһен, һүнмәһен гомер шәме. Теләктәрен шигырь юлдарына кушып, ошо арала матур гомер байрамдарын билдәләүче группалаштарын Благовар районында гомер итүче Мәрзия һәм Салават Батыраевтар котлай. 1986 елда Стәрлетамак дәүләт педагогия институтының рус-башкорт бүлегенең А төркемен тамамлаучы юбилярдар. Без Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре лә яшьлек дусларыгызның котлауына ихлас кушылабыз. Тормышка гашыйк булып, һәр эштең тәмен белеп, хезмәтегездән ләззәт табып, бәхетле яшәвегезне теләйбез. Күркәм гомер байрамыгыз котлы булһын. Хәзер яңгыраясак йыр да һезнең хөрмәткә. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган,
Ешет Құдай yüzleri толған үшін. Барыр yolыбыз yoqты bulсын, бітмесін дүния мәшәқәті. Исән сау болғанда туғаннар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Yoqты дүнияларға бір туғаш, яшәргә иде туйган өчен. Yoqты дүниялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Yoqты дүнияларга бер тугаш, яшәргә иде туйган өчен. Yoqты дүниялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Yoqты дүниялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен.